Тормыш иптәшем Фәүзиягә багышлана. Синнән башка әгәр син булмасаң, булыр иде миңа күңелсез. Матурлыкта күрмәс иде күзләр, дөнья булыр иде бик ямьсез. Җырларым да моңсыз булыр иде, син аларны тыңлап тормасаң. Нигә миңа кисез андый җырлар, син янымда минем булмасаң. Синнән башка яши алмас идем. Бу дөньяда ялгыз мин синсез. Яшәү булмас иде, булыр иде бары мәгънәсез. Бары әле син булганга гына, яши бит мин җирдә шатланып. Ходай озын гомерләрне бирсен, яши шулай бергә җан атып. Авыр сүзләр әйтеп уйламыйча, калтырмагыз кеше хәтерен. Күңел ул бит пыяла тиз уала, алдан уйла ниләр әйтәсен. Күңел нишкә üzülергә тора, күтәрми ул авыр сүзләрне, әйткән сүзләр аткан утлар кебек, йөрәкләрдә кала эзләре. Йөрәк һәркемдә берәү генә, шатлык кайгыганда бар да, авыр сүзләр килеп өстәлсәләр, сыйдыра алмас барын да. Яра ясалмый кадер калдырмыйча, уйлап әйтә әле әйтәсен, ошта уйла әйтер сүзләреңне, ничек йөрәк кабул итәсен. Калдырма, булган эшләреңне бүген эшлә, иттәләргә аны калдырма. Кылган эшкә карлар ялганлыкны беркайчан да истән чыгарма. Беркайчан да син биргәнне бүгенге көн, бүген эшләп бүген яшәп кал. Иртәгесен Ходай кулларында тиешлесен бүген алып кал. Яраттысың кичә бүген ярат, киләчәктә аны калдырма. Аның булачагын бер битереп, үз-үзеңне утка салдырма. Әйтә сүзең булса, әйтеп кал. Эшләреңдә аны калдырма. Әйтә алмыйсаң калың бар, үзләреңә кадәр яудырма.